Галамнарны юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча мактауларыбыз, хәмд сәнәләребез, улуглауларыбыз булсын. Аллаһ Раббыбыз бар, Аллаһ Раббыбыз бер һәм Аллаһ Раббыбыз шәһадәт китерәмен, Аллаһ Раббыбыздан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Һәм шәһадәт китерәмен, Мөхәммәд ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләре насип итсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтте: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Икенче бер аятында әйтә: "И кешеләр, Аллаһ сезләрне яраткан, халык иткән Раббыгыздан куркыгыз. Ул сезне бер кешедән яратты, аннан иптәше, хатынын барлыкка китерде. Һәм алар икесеннән дөньяга күп ирләрне һәм хатыннарны чәчте. Бәлки бер-берегездән Аллаһ хакы өчен сорыйсыз. Шул Аллаһның ачуыннан, шулай ук туганлык җепләрен өзүдән куркыгыз. Дөрестлектә Аллаһ сезне күзәтеп торучыдыр" дип әйтте. Мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Раббыбыз безгә үзенең иксез-чиксез нигъмәтләрен, сый-хөрмәтләрен бирде. Санап бетерә алмаслык, тормышыбызны тәртипкә китерә торган, җайга сала торган барлык нигъмәтләрен безгә насип кылды. Аллаһ Раббыбыз китабында әйтә: "Ва ин таудду ни'маталлаһи ла тухсуха". Әгәр дә санап бетерергә, Аллаһ Раббыбызның биргән нигъмәтләрен санап бетерергә теләсәгез, бер кашанда санап бетерә алмассыз дип әйтә. Һәм шул нигъмәтләр, һәм безне биләп алган, безне кулачлап алган шул нигъмәтләр арасында иң зур нигъмәтенең берсе, иң кирәклесе, ул мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһ Тәгалә Раббыбыз безгә пәйгамбәребез Мөхәммәд ибн Габдуллаһны безгә туры юл күрсәтүче буларак, хаклыкны ялганнан ачыклаучы, гыйлемне наданлыктан чыгаручы, адашуны һидаяттән аерып күрсәтүче буларак җибәрде. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәребезнең килүе һәм пәйгамбәребезнең сүзе безгә ирешүе, ул мөхтәрәм җәмәгать иң зур нигъмәттер. Аллаһ Раббыбыз Коръән китабында әйтте: "Вaqad anzalallahu ilaykum zikra rasulan yatlu alaykum ayatillahi mubayyinat liyukhrijal ladhina amanu wa amilus salihati minadh dhulumati ilan nur." Аллаһ сезгә искә төшерүчене иңдерде. Һәм сезгә Аллаһның ачык аятларын укучы илчене җибәрде, иман китергән һәм изге гамәлләр кылганнарны караңгылыктан яктылыкка чыгарыр өчен дип әйтте. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, безгә Аллаһ Тәгаләнең зур нигъмәте пәйгамбәребезнең безгә ирешүе, аның сүзләре, аның гамәлләре, аның безгә әйткән әмерләре, аның тыюлары, безгә ирешүләре, алар һәммәсе Аллаһ Тәгаләнең зур бер нигъмәте. Һәм динебезнең асылы булып торган, һәм шәһадәт кәлимәсе, динебезнең асылы, динебезнең нигезе булган шәһадәт кәлимәсе, ла илаһа илляллаһ Мөхәммәд Расулуллаһ дип әйтү, ул нәкъ менә пәйгамбәребезгә дә иман китерүне үз эченә алган. Аңа ышануны һәм гомумән шушы шәһадәт кәлимәсе кешене Аллаһ Раббыбызның дине ислам диненә кертә һәм җәһәннәм утыннан саклый, җәннәткә керергә насип итә. Менә шул җәмәгать шәһадәт кәлимәсенең бер яртысы. Икенчесе, ул да булса пәйгамбәребезгә иман китерергә. Мөхәммәд Аллаһның илчесе, Мөхәммәдур Расулуллаһ дигән сүз, ул мөхтәрәм җәмәгать безгә Аллаһ Тәгаләнең илчесе пәйгамбәребез Мөхәммәдкә иман китерергә таләп итә торган, әмер итә торган сүз булып тора. Һәм кадерле дин кардәшләрем, әгәр дә сез сорасагыз, бу сүз, Мөхәммәд Расулуллаһ дигән сүз үз эченә нинди мәгънәләрне җыйган, үз эченә нинди хикмәтләрне җыйган, нинди мәгънәләр ята микән дип сорасагыз, мин сезгә мөхтәрәм җәмәгать әлбәттә әйтермен. Һәм кемдер бәлки кызганыч, узак еллар буена намаз укырга мөмкин. Кемдер бу хакта еш ишетеп, һәм инде ла илаһа илляллаһ Мөхәммәд Расулуллаһ дип еш кабатларга мөмкин. Ләкин аның асыл мәгънәсенә бик үк төшенмәскә мөмкин. Аның хикмәтләрен белеп бетермәскә мөмкин. Аның мәгънәләрен аңлап
бетермәскә мөмкин. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, бүгенге шушы вагазым безгә, һәммәбезгә дә, намаз укый торганнарга да, намаз укымаучыларга да, һәрбер мөселманга да файдалы бер үгет насихат булыр дип ышанып калам. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, һәрбер мөселман ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ дип әйтә. Туганнарыбыз арасында төрле кешеләр булырга мөмкин, якыннарыбыз, дусларыбыз, кемдер мәчеткә йөри, кемдер мәчеттән ераграк, ләкин үзен мөселман дип санаучы, ул һәр вакыт ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ дип әйтә мөхтәрәм җәмәгать. Һәм менә шушы ла илаһа иллаллаһ дигән сүз Аллаһтан башка гыйбадат кылырга лаеклы зат юк дигән мәгънә, ул әле аның яртысы. Аның икенчесе Мухаммад Расулуллаһ менә шул сүзгә ышанмыйча, аның мәгънәсен аңламыйча, ул безгә файда китерә алмас мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә Мухаммад пәйгамбәрнең хаклыгына, Мухаммад пәйгамбәрнең Аллаһ илчесе булганлыгына ышанмыйча мөхтәрәм җәмәгать, иман китермичә, шаһадат кәлимәсе беркемгә дә файда китерми. Һәм беркемне дә бәхетле итми. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, шул хикмәтләр арасыннан Мухаммад Расулуллаһ, Мухаммад Аллаһның илчесе дигән сүзнең астына керә торган мәгънәләрдән беренчесе ул Мухаммад пәйгамбәр Аллаһ аңа йөкләгән вазифаларны тулысынча үтәп бетерде дигәнгә ышану. Ягъни Аллаһ Тәгалә нәрсә генә әмер иткән булса пәйгамбәребезгә, пәйгамбәребез берсендә яшереп калмады. Берсендә җиткермичә калмады. Берсендә я уялып, я куркып, я башка сәбәпләр белән җиткермичә, әйтмичә калмады дип әйтергә тиешбез мөхтәрәм җәмәгать. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Ва ма алар расули иллал балагул мубин." Пәйгамбәрнең өстендәге вазифасы ачык итеп вахийны, Аллаһтан килгән, Аллаһтан ингән әмерләрне җиткерү булып тора дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Димәк, пәйгамбәрнең төп эше Аллаһның сүзләрен кешеләргә ирештерү. Һәм шулай ук Наҗм сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма янтиqu анил һава ин хува илля вахью юха." Аллаһ Тәгалә әйтә, үз белдегеннән чыгып ул, ягъни Мухаммад, бер нәрсә дә әйтми дип әйтә. Аның һәрбер авызыннан чыккан сүзе, һәрбер әйткән сүзләре, алар һәммәсе Аллаһтан ингән вахи булып саналалар дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм мөхтәрәм җәмәгать, бу Аллаһ Тәгаләнең сүзләре. Аллаһ Раббыбыз үзе мөһерләп куйган, тәмамлап куйган сүзе булып тора. Һәм шуңа күрә пәйгамбәрнең эше ул хаклыкны җиткерү. Уялмый, курыкмый һәм белдермичә яшерми, барлык хаклыкны кешеләргә җиткерә мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә без инде пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям сүзләрен ишеткәндә, аны ниндидер бер фильтр аша үткәрергә тиеш түгелбез. Чөнки әгәр дә 100% пәйгамбәр авызыннан чыкты дип ышанабыз икән, нинди дә булса сүзгә, хадискәме, әгәр дә нинди дә булса хадисме, пәйгамбәребезнең сүземе сахих буламы икән, без аңа иман китерәбез мөхтәрәм җәмәгать. Без монда шикләнеп тормыйбыз, әйттем икән, әйтмәдем икән дип, һәм мөхтәрәм җәмәгать, без моны кабул итәргә тиешбез. Чөнки пәйгамбәребездән чыккан барлык сүзләр, Аллаһ Тәгалә әйтте, ул ди Аллаһтан ингән вахи булып тора ди. Бу аксиома булып тора мөхтәрәм җәмәгать. Бер кашан да үзгәрмәс хаклык булып тора. Һәм саубуллашу хаҗында пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үзе гомеренә бер тапкыр хаҗ кылды. Һәм шул хаҗдан соң үзе озак яшәмәде, вафат булды. Һәм шул хаҗында, саубуллашу хаҗында хутба сөйләгәндә Аллаһ илчесенә ушбу аятлар иңә. Аллаһ Тәгалә Раббыбыз әйтте: "Ал-яума акмалту лакум динакум ва атмамту алейкум ниъмати ва радиту лакум ал-ислам дина." Һәм менә бүген мин сезгә динегезне тәмамладым, камил кылдым, тулы кылдым, һәм ниъмәтемне дә сезгә тутырдым, һәм сезгә ислам дине белән риза булдым дип Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә. Һәм пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям шул аятларны укыгач, хаҗ дәвамында сахабаларга, хаҗ кылучыларга күп кенә үгет насихатлар әйткәннән соң булай дип әйтте. Аллаһумма кешеләргә әйтә, "Хәл баллагту" дип әйтә. Мин сезгә җиткереп бетерә алдыммы дип әйтә. Өстемдәге булган сүзләрне җиткердемме, әйтеп бетердемме ди. Һәм аның каршында мөхтәрәм җәмәгать 100 мең кеше була.
Сахабалар бөтенесе 100,000 кеше була. Һәм шуннан берсе дә юк, Аллаһ илчесе. Син җиткермәдең, син әйтмәдең, әле бу мәсьәлә калды, әле теге мәсьәлә калды дип берсе дә әйтмәде. Һәм шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям кешеләр әйе дип җавап биргәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Эй Аллаһ, әйткән сүзләренә шаһид бул" дип әйтә. Эй Аллаһ, әйткән сүзләренә шаһид бул, кыямәттә берсе дә миңа зарланып, әйтмәдең, җиткермәдең, әйтмәдең, нитмәдең дип, берсе дә зарланып килмәсеннәр дип, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Аллаһны шаһидлыкка чакыра. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, нәтиҗә Аллаһ илчесе Пәйгамбәрбез Мөхәммәд барлык хаклыкны безгә җиткерде. Дәшмичә, яшереп, берни дә калдырмады. Һәм шулай ук мөхтәрәм җәмәгать, Мөхәммәд Расулуллаһ дигәндә без белергә тиешле икенче хикмәт ул да булса Пәйгамбәрбез Мөхәммәд ахыр заман пәйгамбәре. Пәйгамбәрбез Мөхәммәд ул пәйгамбәрләрнең мөһре. Аннан соң ул вафат булгач бүтән бер нинди дә яңа пәйгамбәр булмаячак. Бүтән беркем дә вахи белән килмәячәк. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Ма кана Мухаммадун аба ахадин мин риҗаликум, валакин расулуллаһи ва хатаман набийин." Аллаһ Тәгалә әйтте: "Мухаммад сезнең ирләрегезнең әтисе булмады" ди. Ләкин ул Аллаһның илчесе һәм пәйгамбәрләрнең мөһре, пәйгамбәрләрнең иң соңгысы дип әйтте. Һәм менә бу аятны ачыклап үтәргә кирәк. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Мухаммад сезнең ирләрегезнең әтисе булмады" ди. Ягъни пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям аның зур яшькә, балиглыкка җиткән балалары арасында бары тик кызлары гына булды. Ир балалары алар кечкенә вакытта вафат булдылар, үлделәр һәм пәйгамбәрбез аларны җирләде. Һәм шуңа күрә зурлыкка җиткән, балагатка җиткән аның ир балалары үзенеке булмады. Һәм шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ул ди, сезнең ирләрегезнең аның малайлары булмады, зур малайлары ди. Ирләрегезнең әтисе булмады" ди. Ләкин пәйгамбәр кем булды ди? Ләкин ул Аллаһның илчесе һәм пәйгамбәрләрнең мөһре. Пәйгамбәрләр мөһре, печать пророков, запечатано. Все, больше после этого никого не будет из пророков, из новых пророков. Һәм шуңа күрә пәйгамбәрләрнең иң соңгысы дип әйтте. Һәм шуңа күрә пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям безне кисәтте. Чөнки аннан соң, ул вафат булганнан соң, кыямәт көненә хәтлек килер кайсы бер кешеләр. Алар үзләрен: "Мин пәйгамбәр, миңа хәбәр иңә, мин былай беләм, мин тегеләй эшлим, мин мондый киләчәкне беләм, мин күрәзәчелек кылам" дип әйтерләр ди. Һәм пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Минем өммәтем арасында 30 ялганчы булыр. Аларның һәрберсе мин пәйгамбәр диярләр, ләкин мин, ягъни Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва саллям, пәйгамбәрләрнең мөһре, миннән соң бүтән бер нинди дә пәйгамбәр булмаячак" дип әйтте Аллаһ илчесе. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәрбез вафат булганнан соң, сахабалар әле исән булганда инде килеп чыга башладылар андый кешеләр. Әгәр тарих китапларын ачып карасак, Мусайлима әл-Кәззаб һәм башкасы, алар үзләрен: "Мин Аллаһның пәйгамбәре, миңа хәбәр иңә, миңа сүрәләр иңә" дип әйттеләр. Ләкин алар һәммәсе дә мөхтәрәм җәмәгать ялганчы булдылар һәм инде иблиснең гаскәренең бер сугышчылары булып калдылар. Һәм шуңа күрә мөхтәрәм җәмәгать, безгә нинди генә кеше килмәсен, күзебезгә нинди генә мөгъҗиза күрсәтмәсен, без белергә тиешбез: Мөхәммәд Расулуллаһ дигән сүзнең мәгънәсе Мөхәммәдтән соң бүтән бер пәйгамбәр дә булмый. Һәм Дәҗҗал, кыямәт алдыннан килүче Дәҗҗал, ул кешеләргә үле кешене терелтеп күрсәтер. Ул яңгыр яудырыр, ул төрле мөгъҗизалар күрсәтер. Ләкин мөселман кеше, мөэмин кеше, иманы нык булган кеше буларның берсенә дә ышанмас, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә төрле күрәзәчеләр, төрле ясновидецлар, төрле анда киләчәкне юраучылар һәм башкалар, ярдәм итүчеләр, әллә нинди аңлашылмаган көчләр белән инде командовать итүчеләр, алар берсе дә, мөхтәрәм җәмәгать, безнең игътибарыбызга лаеклы түгел. Гадәттә ул кешеләр гади халыктан акча җыючы шарлатаннар була һәм кайсы берләре җиннәр, шайтаннар ярдәменә килүче һәм алар ярдәмендә эшләүче бозык кешеләр, сихерчеләр булалар. Һәм Аллаһ Тәгалә Раббыбыз безне аларның мәкерлекләреннән сакласа иде. Шулай ук әйтеп узырга кирәк, мөхтәрәм җәмәгать,
безнең өчен, безнең өчен, татарлар өчен пәйгамбәр сүзе изге бер сүз булып калырга тиеш. Пәйгамбәр сүзе ул бары тик Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә генә әйтелә торган сүз булып калырга тиеш. Һәм кайсы бер кешеләр инде үзләренең укытучыларын, үзләренең остазларын, үзләренең яраткан кешеләрен кайсы бер вакытта наданлыклары сәбәпле ул минем өчен пәйгамбәр кебек иде дип әйтергә мөмкиннәр, мөхтәрәм җәмәгать. Ул шундый яхшы иде, ул шундый күркәм иде, ул безне укытты, ул безне кеше итте. Ул миңа пәйгамбәр кебек иде дип әйтәләр, мөхтәрәм җәмәгать. Менә мондый сүзләр булырга тиеш түгел. Чөнки пәйгамбәрлек ул безнең өчен изге сүз һәм пәйгамбәрлек ул бары тик Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә яки аңа хәтле булган Аллаһ илчеләренә генә юнәлтеп әйтелә торган сүз булып калырга тиеш. Әйе, безнең әти-әниләр яхшы кешеләр булырга мөмкин. Әби-бабайлар хөрмәтле, кадерле кешеләр булырга мөмкин. Яки нинди дә булса остазларыбыз, укытучыларыбыз, алар безгә бәлки тормышыбызда ярдәм иткәннәрдер, тормыш тәҗрибәсен тупларга ниткәннәрдер. Ләкин алар ничек кенә яхшы булмасыннар, алар пәйгамбәр дәрәҗәсенә күтәрелә алмыйлар. Ничек кенә яхшы булмасыннар, алар Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва сәлләм белән бергә бер тигез дәрәҗәдә була алмыйлар. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, андый сүзләребезне без инде пәйгамбәребезгә әйтмәсәк иде, һәм гомумән пәйгамбәр сүзе ул безнең өчен махсус изге бер сүз булып калырга тиеш һәм бары тик пәйгамбәребезгә генә юнәлтелергә тиеш. Өченче хикмәт, мөхтәрәм җәмәгать, Мөхәммәд Расулуллаһ дигәндә, өченче хикмәте хаклыкны ирештергәндә, гыйлемне таратканда Мөхәммәд пәйгамбәр Аллаһ белән безнең арадашчы иде. Ул безгә Аллаһ Тәгаләнең хикмәтләрен, Аллаһ Тәгаләнең әмерләрен җиткерде. Аллаһ Тәгаләнең аятларын җиткерде. Коръән китабы, шәригать хөкемнәре, әмерләр, тыюлар, алар һәммәсе безгә инде, безгә килде. Һәм ул кем сәбәпле, кем аша? Пәйгамбәребез аша. Ләкин гыйбадат кылганда, ләкин дуа кылганда, намаз башкарганда, уразалар тотканда безнең белән Аллаһ Тәгалә арасында бер нинди дә арадашчы булырга тиеш түгел. Без дуа кылганда, я Мөхәммәд түгел, я Аллаһ, я Раббым дип әйтергә тиешбез. Без намаз башкарганда ниятләребезне Аллаһ ризалыгы өчен багышларга тиешбез. Ураза тотабызмы, башка изгелек кылабызмы, хәтта садака биргәндә дә. Кеше күрсен өчен түгел, кемдер яратсын өчен түгел, кемдер ясын өчен түгел. Аллаһ Раббыбыз риза булса иде дип тапшырырга тиешбез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә нәтиҗә, без гыйбадат кылганда, без изгелекләр эшләгәндә, безнең Аллаһ куллары белән Аллаһ Тәгалә Раббыбыз арасында бер арадашчы да юк. Әмма ләкин гыйлем таратканда, әмма ләкин Коръән аятларын җиткергәндә, әмерләрне иткәндә, Аллаһ Тәгалә белән безнең арабызда пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм бар иде. Ул безгә җиткерде Коръәнне, ул безгә Коръәнне аңлатты, ул безгә әмерләрен җиткерде, ул безгә Аллаһ Тәгаләнең һәр бер сүзен безгә инде бер җитешсезлексез безгә хәбәр итте. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, менә шул хакта без белергә тиешбез. Шулай ук Мөхәммәд Расулуллаһ дигәнне әйткәндә без моны белеп торырга тиешбез. Мөхәммәд Аллаһ илчесе, пәйгамбәр буларак, илче буларак гарәпләргә генә түгел, бөтен дөньяга, бөтен кешелеккә җибәрелде. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтә: "Ва ма арсалнака илля каффатан лин-наси баширан ва надзира." Аллаһ Тәгалә әйтте, без сине дип әйтә, бөтен кешелеккә җибәрдек дип әйтә. Сөендерүче һәм кисәтүче буларак бөтен кешелеккә җибәрдек ди. Һәм шулай ук икенче бер аятында әйтә: "Ва ма арсалнака илля рахматан лил-аламин." Без сине рәхмәт итеп, без сине Аллаһ Раббыбызның михрбанлыгы, шәфкатьлеге итеп, рәхмәте итеп, бөтен галәмнәргә җибәрдек дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Бөтен кешелеккә. Һәм шуңа күрә Мөхәммәд пәйгамбәр ул гарәпләрнең пәйгамбәре түгел. Мөхәммәд пәйгамбәр ул татарларның пәйгамбәре түгел. Мөхәммәд пәйгамбәр ул төрекләрнең пәйгамбәре түгел. Ул бөтен иман китергән мөселманнарның пәйгамбәре булып санала. Татармы ул, урысмы ул, инглизмы ул, французмы ул, бөтенесе өчен пәйгамбәр булып санала, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз пәйгамбәребезне, ахыр заман пәйгамбәрен,
бөтен кешелеккә илче буларак җибәрде. Һәм соңгысы, һәм шуның белән тәмамлармын, Аллаһ Раббыбыз безгә пәйгамбәребезне үрнәк итеп җибәрде. Аның холкы, аның тырышлыгы, аның гыйбадәте иң камил гыйбадәт, иң камил әдәп, әхлак һәм иң камил тырышлык булды. Һәм кем генә булса да, кыямәт көненә хәтлек булачак кешеләр арасында мин Аллаһ илчесен уздыра алам, мин аның кебек була алам, мин аннан да яхшырак гыйбадәт кыла алам, изгелек кыла алам дип әйтә икән, бу кеше адашуда, мөхтәрәм җәмәгать. Чөнки Аллаһ илчесе безнең өчен иң камил булган Аллаһ кулы иде. Һәм пәйгамбәребез дә саллаллаһу алейһи ва саллям бер хадисендә әйтә: "Инна атқакум ва а'ламакум биллаһи ана." Дөрестлектә Аллаһ каршында иң тәкъвалы һәм Аллаһ каршында иң гыйлемле бәндә мин дип әйтте пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм шуңа күрә без ничек кенә тырышсак та бер кашан да уздыра алмыйбыз. Һәм без алай омтылырга да тиеш түгелбез. Ләкин пәйгамбәребезнең үрнәгенә иярергә тиешбез. Әгәр дә ул нәрсә эшләсә, әдәп әхлагы нинди булган булса, без аңа охшарга тиешбез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм чөнки әйткәнемчә, ничек кенә тырышсак та без аны бер кашан да уздыра алмабыз. Һәм шуңа күрә тормышыбызның нинди генә өлкәсе булмасын, тормышыбызның нинди генә вакыйгасы булмасын, иң камил әдәп әхлак, иң камил хәрәкәтләр, самое эталонное поведение это у посланника Аллаха саллаллаһу алейһи ва саллям. Һәм шуңа күрә Аллаһ Раббыбыз да әйтте: "Лaqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Дөрестлектә сезгә Аллаһ илчесендә бик күркәм үрнәк иде дип әйтә. Һәм шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, без шул пәйгамбәребез үрнәгенә иярсәк иде, һәм безнең холкыбыз да, безнең гамәлләребез дә пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва саллям холкына һәм гамәленә ошаса иде. Амин. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.